Исәннәрмесез, бу Әйтче каналы, минем исемем Ленар, мин Мәскәүдә яшәүче татар егете. Кем тәмлерәк пешерә, әниме, әбиме? Минем очракта әбиләрем дә, әнием дә бик тәмле пешерә. Моның плюслары һәм минуслары да бар. Минустан башлыйк. Карагыз, мин нинди таза идем кечкенә чакта. Камыр ризыклары ашап, шундый камыр батырга әйләндем дә бит инде. Ә хәзер плюсларга күчик. Әниең һәм әбиләрең сиңа тәмле итеп пешерә икән, алар сине ярата дигән сүз. Яратмаган кешегә тәмле итеп пешермиләр. Шулай ич инде. Беләсезме, минем балачак нинди ризыклар белән истә калды? Мөкәррәмә әбием бавырсак, Гөлчирә әбием балтабай, ә әнием негр в пене белән сыйлый иде. 90 нчы ел балаларына һәм негр в пененың ни икәнен белүчеләргә кайнар сәлам. Туктагыз, тукта. Бәлеш тә өчпочмакта бар иде. Башта ныгытып бәлеш ашаталар. Ә аннары негр в пене белән күбенгәнче чәй эчерәләр иде. Тәмле итеп пешерү, беләсезме, һәр татар-башкорт хатын-кызының ДНКсында бит ул. Ә татар ирләре ДНКсында нәрсә барлыгы турында киләсе видеода сөйләшербез.